Исәнмесез, хөрмәтле музыкаль бейеклек хит парадын яратып караучы тамашачыбыз. ТМТV каналында популяр хитлар вакыты һәм мин Рамил Нуриев шушы минутта музыкаль бейеклекнең унлыгын сезгә тәкъдим итәргә әзер. Бүгенге тапшыруда гадәттәгечә артистларыбыз турында кызыклы фактларны белербез һәм инде вакыт белән сыналган матур җырларны тыңларбыз. Әйнді тапшыруыбызның башында мин сезгә хит-парадтан төшеп калучы бер җырчыны игълан итәргә мәҗбүр. Ләйсән Гимаева музыкаль бейеклектә үзенең популяр хиты белән күпләребезне шатландырды. Кызганыч, ләкин бүген мин аны хит-парадтан китүче җырчы буларак игълан итәм. Ләйсәнгә зур уңышлар теләп, җырына тукталыйк. Әллә юригенә микән, нигәле син җанашым? Ятыларга күз салма дия, үпкәләгән буласың. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, әй җанашым, җанкаем син минем, җанашым, җанкаем син минем. Сине генә бит син кояшым, күңелемнең күгендә, нинди бәхет ярый талдым, сине үземә. Әй җанкаем, җанашымла, әллә ниләр уйлама, йолдыз күренәмен юл, якты кояш булганда, әй җанашым, җанашым. Әмінә тапшыруыбызның шушы мизгелен мин бик яратам. Кадерле дуслар, бу атнаның премьерасы. Ерактагы йолдызым җыры белән Әлфинә Әзгамова каршы алыгыз. Син айым, ерактагы йолдызым, күңелеңдә бәйрәм булсын, сиңа бүләк бу җырым. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Син минем бәхет кошым, шатлыгым, куанышым, йөрәгемнән сиңа язган җырларым, юанышым. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Синеме тормышымның фәрештәм яшәешем, Ходай сакласын үзеңне, кадерле якын кешем. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып аларымда. Ник булмадың язымда, сандугачым таңымда, назлар идем, сөяр идем, сайратып
Инде хит парадыбызның унлыгына күчик. Вәгъдә ителгәнчә бүген резидентларыбызның тамашачылар белмәгән бер яклары белән танышырбыз. Без барыбыз да бу тормышта нидәндер куркабыз, нәрсәдән булса да сакланабыз. Ә безнең артистларыбыз тормышларында нәрсәдән курка? Бүген шул хакта. Ә хәзер син мине эзләмә җырын башкаручы диджей Радик белән Айрат Сафинның фобиялары турында сөйләшәбез. Айрат Сафинның самолетта очырга куркуы сезгә билгеле инде. Аның тагын бер курккан әйбере бар. Ул авырткан тамак белән җырларга курка. Ә Радикны яшьләрнең үз милләтенә карата кирәкле дәрәҗәдә патриотик хисләр кичермәү борчый. Яшь тамашачыларда үз милләтенә карата мәхәббәт тәрбияләү өчен ул төрле чаралар үткәрә. Һәм аларны яхшы дәрәҗәдә үткәрү аның өчен төп максат. Ә хәзер әйдәгез егетләрнең клибын карыйк.
Илмир Сулейманова инде бала чагыннан бирле кошлардан курка. Тик үзенең бу куркуының сәбәбен нидә икәнен җырчы берничек тә аңлата алмый. Кечкенә чакта аны берәр кош куркытканмы, я инде нинди дә булса әкият Илмирда кошларга карата тискәре фикер калдырганмы, булары билгесез. Ләкин миңа калса безнең якларда андый куркыныч яный торган кошлар юк. Шуңа да Илмирга кошлар алар зарарсыз, куркма диясе генә кала. Музыкаль биеклектә Илмира Сулейманова. Yaramaz balam, yazmışına kağılmasın, balan aşısı balam, balakayım, balan aşı, aşama bir gözüp, aşı balanın demleri ömürge kalır singip, balakayım, balan aşı, aşama bir gözüp, aşı balanın demleri ömürge kalır singip. Uzaklanmaz karlar yağar, jayatır şıbalanın, yazmış yolu yaktı bulasın. Ey Hudayım balamının, balakayım, balan aşı, aşama bir gözüp, aşı balanın demleri ömürge kalır singip. Balan aşı bulsa da o şeşegi maturanın, ağır şakıda yerdem suzgan, unutma Huday barı. Balakayım, balan aşı, aşama bir gözü, aşı balanın demleri ömürge kalır singip. Balakayım, balan aşı, aşama bir gözü, aşı balanın demleri ömürge kalır singip. Aşı balanın demleri ömürge kalır singip. Aşı balanın demleri ömürge kalır singip. Эстрадабызның талантлы иҗади гаиләсе Динә һәм Рафаил Латыйповлар тормышларында нидән курка? Безнең бу сорауга Динә ханым хәзер җир шарында булган хәлне искә төшерде. Бөтен күңеле белән ул сугышлардан бик курка һәм дөньяда бары тик тынычлык булуын тели. Балаларым, туганнарым исән сау булсыннар, ди Динә ханым. Рафаил Латыйпов өчен дә якыннарын югалту бик зур куркыныч. Дуслар, илебезгә тынычлык телик һәм Динә Рафаил Латыйповларның матур җырларын тыңлыйк.
Seni gene canım yaratam. Canım, min bulmasam sen de bulamazsın. Bulbul kuşlar bulup, inlerime konup, mыңlı jırlar suza olmazsın. Canım, sen bulmasan men de bulalmamın. Yüzlerine bağıp, kullarıma alıp, padişahım bula almamın. Sihirlersiz gene yaşam bulamın. Sihirlerde bakşa güllerin, utlarına salıp yalkınında, yandırmay bitsin günlerini. Tuk gitip dibe yürek, sin deyip atatan. Seni gene siyem, seni gene güdüm, seni gene canım yaratam. Tuk gitip dibe yürek, sin deyip atatan. Seni gene siyem, seni gene güdüm, seni gene canım yaratam. Mehabetsiz gene yaşam bulamay, Birma anın yolları, Birma yollar gider tügül, Güçlü mehabetinin kulları. Музыкаль бейіклік хит-парадының шираттағы резидентлары Артур Марат дуэті да неден қорқулары турында біздің білән бөлішті. Артистларға тұрмышта бик еш юлда йөргә туры келе. Маратның қорқуы шуның белән бәйле. Юлда йөргәндә телефонның батареясы утырудан қорқа ул. Зур юлларда теләсә нәрсә булырга мөмкин. Һәм андый чакта телефонсыз бик авыр булачак ди Марат. Артур исә төрле табигый һәлакәт, бәла-казадан бик курка. Чөнки ул теләсә кайсы вакытта, теләсә кайсы җирдә булырга мөмкин. Һәм аларны контрольдә тотырлык түгел. Артурның сүзе буенча табигать үзе хәл итә. Кайчан нәрсә төзергә һәм кайчан нәрсәне юк итәргә. Тик Артурның куркуы моның белән генә шикләнми. Кай вакыт Артурның әкияттәге Маугли кебек табигатьтә яшәп карау теләге барлыкка килә. Тик шуңа карамастан Артур үзе кыргый хайваннардан бик курка икән. Бер күрүдә сиңа гашык булдым, гашык булып яшимен әле дә. Шундый назлы карашларың синең, наз булганга яшәүм ямле дә. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Башкаларны күрми яшим хәзер, бергә чакта рәхәт шул җаныма. Җырларымда минем саф хисләрем, кадерлемә сөйгән ярыма. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гөлиркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул
yanlarımda sen gelirken. Bir күрдә сиңа гашыйк булдым, гашыйк булып яшыймын әле дә. Üzülüpler yaratуым сине, яшәүемнең мәгънәсе ямыда. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гәриркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда син гәриркәм. Бул әле минем яннарымда. Bir күрдә сиңа гашыйк булдым. Мөнир Рахмаевка килгәндә бер яктан бик позитив булган җырчыбызның да курыккан әйберләре бар. Иң мөһиме, Мөнир ахыр заман җитүдән бик курка һәм бу тормышта барлык кешеләр таза сау яшәсеннәр дигән теләктә кала. Шулай ук җырчыбыз бик каты суыклардан курка икән. Җылылыкны бик яратам һәм гел җәй булуын телим ди ул. Шулай ук йөзә белүенә карамастан ни өчен диңгездән куркканын Мөнир берничек тә аңлата алмый. Менә шундый безнең Мөнир Рахмаев. Kütüplerle alasın, şotlanıplar kalasın. Dileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Yaxtı hiç günelinde, beyrem tuğan gününde. Dost tuğan yakınların, kutluy seni ul günde. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Şatlanıp yaşa elle, yaşanda yaşna elle. Jırla biyip көңіл aşı, көңілнің şunday melle. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Kütüplerle alasın, şoplanıplar kalasın. Dileklerinin beylemin, tuğan günün beyremin. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Tuğan gün ulbulekler, hem kanatlı dilekler. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Nasip bulsun, bəxtli güləşəklər. Bəxtli güləşəklər.
Чираттагы җырчыбыз һәм бик күпләрегез яраткан Иркә. Ул бу тормышта бик күп әйберләрдән курка. Үрмәкүч, йылан, бака һәм дуңгыз. Буларның барысы да Иркәнең курку списогында бар. Күп киленнәргә хас булган курку Иркәне дә кагыла. Ул кайнанасыннан курка. Берәр кешедән курку ул шул кешене хөрмәт итү дип аңлатты җырчы. Шулай ук Иркәдә калганнарга хас булмаган бер курку бар. Ул да булса юрган ябынмыйча йоклау. Сәбәбе шунда, җырчыга аның артыннан кемдер күзәтә кебек тоела. Ә менә безнең тамашачылар Иркә сәхнәдән китүеннән курка. Кызганычка каршы бу темага кагылышлы бернинди төгәл мәгълүмат юк. Шуңа күрә дуслар, әйдәгез төрле имеш-мимешләргә ышанмыйча, безнең барыбызның моңа карата борчулар юкка булсын дигән теләктә калып, Иркәнең кызыкмагыз матурларга дигән җырын тыңлыйбыз. Матурларга кызыкмагыз, таяныгыз акылларга. Алданмагыз, алмаштырып көмешләрне алтыннарга. Көмешләрне алтыннарга. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң, җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Җаныма тең йөрәгемә пар булсын дигән идем. Йөрәге дә үзе кебек матурдыр дигән идем. Матурдыр дигән идем. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң, җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Карадан калган тапны авыр-авыр тулары. Әрнүләргә дучар итте сине яратулары. Сине яратулары. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң, җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Аларга карап, алданып, кызыга карап янып. Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарга карап, саргаеп яшәргә калмыйм дисәң, җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Җаныңа тең булмасларга күңелем төшмәсен икән. Фирдус Тимаевның тормышта иң куркканы Аллаһы Тәгалә һәм әнисе. Фирдус әйтүенчә, бу дөньяда бар нәрсәне бирүче, хәл итүче ул Ходай. Әнисенә килгәндә Фирдус бик нык әнисен рәнҗетүдән курка. Әлбәттә, ата-ана рәнҗеше һәр кеше өчен дә бик зур куркыныч. Әти-әниләрегезне яратып, хөрмәт итеп яшәгез дигән теләктә Фирдус Тимаевның бик тормышчан һәм мәгънәле җырын тыңлый. Дуслар, ә хәзер хит парадыбызның өчлеген ачып җибәрүче җырчыбызны сезгә тәкъдим итәбез. Гомер үтә, нигә үтә?
Yıllar arıdı, yıl yımgağı Süte süte Қазір бұлай Ут яшікке Мут яшікке Сездірмейше Халсыз қартлы Келіп жете Бір келіп Яшап қалы Янып қалы Бұл тұрмышта Игіліклі Іздер салы Яшап қалы Яшап қалы Янып қалы Янып қалы Бұл тұрмышта Игіліклі Іздер салы Қолары көтерді қаза Айлар түге Yıllar tüge Gönder yolun Barıma dur Düşler bizi Armaz salmaz Yüreklerine Bir gele Zimmeş bulur Gelip görür Gömer kızı Kaza Yaşap kalı Yaşap kalı Yanıp kalı Yanıp kalı Bu durmuşta iyilikli izler salır Yaşap kalır, yanıp kalır Bu durmuşta iyilikli izler salır Gündemli kulağına Ruzi, Ela, Zümbara, Gide Gaza, Gömerüde Migerüde Köşelükünü uyga salıp Sedat suğa Yaşayamam Durmuş gibi Saklar için Sizlerinde Zirde tuğar Gitti Yaşap kalı Yaşap kalı Yanıp kalı Yanıp kalı Bu durmuşta İyilikli Izler salı Gaza Yaşap kalı Yanıp kalı Bu durmuşta iyilikli izler salı Gömürde Gömür kile Emecirige Yana sabıy Ova sala Ya hazır bulay Hayallarını Aşarırga Bu dünyada Senin benim Devam kalar Güterimiz kullarına Yaşap kalı Yaşap kalı Yanıp kalı Yanıp kalı Bu durmuşta İyilikli izler salı Gaza Yaşap kalı Yanıp kalı Bu durmuşta İyilikli izler salı Bu durmuşta iyilikli izler salı Kozanlarda iyilikli izler salı Rekme Музыкаль бейіклік хит парадының шираттағы резидентлары Гүзел Уразова һәм Илдар Хакимов «Бу тормыштан нидән куркасыз?» дигән сорауга икесе дә хәүф-хәтәрдән, дәвалый алмый торган чирдән һәм сугыштан куркабыз дигән җавап кайтардылар. Әйе, килешәм, буларның барысы да бик куркыныч. Кишлек тормышында мондый начар, тискәре әйберләр булмасын иде. Гүзел Уразова һәм Илдар Хакимов бергәләп карыйбыз. Музыкаль бейеклекнең көмеше кемгә эләгүе хәзер инде билгеле. Икенче урын. Жаным, шундай матур жерлер кара әле. Без кай тирәдәсең ул? Матур шул сөйклем, без тайгада. Монда аюлар, бүрләр дә бар микән? Кем белә инде аны? Тукта әле.
Нәрсә булды? Безнең бензин бетә ахыры. Утырабыз. Сиңа булган хисләремне тиңнем кайнар кояшка. Жылытырмын, эретермен, баткан булсаң сагышка. Кара күзләремә кара, яратамын тик сине. Безне бәхет алда көтә, югалтма бәгърем мине. Кара күзләремә кара, Яратамын тик сине. безне бәхет алда көтә, югалтма бәгърем мине. Язлары җитсә, биреләнә, тик безнең эшен гөлләр. Ömür boyu meni to'ymaman, aytib sing'a nozli so'zlar. Qara ko'zlarimga qara, yarataman tik seni. Bizni baxit olda kuta, yo'qotma bag'rim meni. Qara ko'zlarimga qara, Яратамын тик сине. bizni baxit olda kuta, yo'qotma bag'rim meni. Җилләр кагылмасын, бирәле кулыңны иргәм. Dünya şunday matur güzel, kaynar suyudan iken. Kara gözlerime kara, yarataman tik seni. Bizni baxit olda kuta, yo'qotma bag'rim meni. Kara gözlerime kara, Яратамын тик сине. bizni baxit olda kuta, yo'qotma bag'rim meni. Bizni baxit olda kuta, yo'qotma bag'rim meni. Yo'qotma bag'rim Свой шоу-бизнес, скажите! Говорят, вы сделали это все специально! Эстрадабызның популяр җырчыларының берсе Хәния Фәрхи иң беренчедән Аллаһ Тәгаләнең каргышыннан курка. Инде әни һәм дәвани буларак Хәния ханым билгеле балаларның киләчәге өчен борчыла һәм аларга якты киләчәк тели. Үз тормышында авырлыкларны җиңеп яшәргә өйрәнгән Хәния ханым иң мөһиме илебездә тынычлык һәм һәрберебездә сәламәтлек булсын дигән теләктә кала. Хәния Фәрхи сүзләренә без дә кушылабыз һәм матур җырын тыңлыйбыз. Бүгенге абсолют лидер, пьедесталның иң югары баскычын яулаучы җырчыга безнең алкышлар һәм котлаулар. Музыкаль биеклекнең беренче урыны. Калганмын үскәннең балаларның бәхетлегенә булсыннар, шул хакта бар уйларым. Үзе баламнан кадерлерәк, баламның балалары яшьлегемә алып
кайта онуклар мине тагын Үзі боламынан қадірлірек Боламының балалары Яшілігіме алып қайта онуклар мине тагын Баламның балаларын Насип булды күрерге Бишіклерді тибіретірге Иркелерге сүйерге Үзі баламынан қадірлірек Баламның балалары Яшілігіме алып қайта Онуклар мине тағы Үзі баламынан қадірлірек Баламның балалары Яшілігіме алып қайта Онуклар мине тағы Байлық яшьләргә шундый киләчәгең барда рәхәтләнеп яшәргә Үзе баламның кадерлерәк баламның балалары яшьлегемә алып кайта онуклар мине тагы Үзе баламның кадерлерәк баламның балалары яшьлегемә алып кайта онуклар мине тагы Balamdan kadirlirek Balamның балалары Яшілігіме алып қайта Онуклар мине тағы Үзі баламдан кадірлірек Balamның балалары Яшілігіме алып қайта Онуклар мине тағы Үзі баламдан кадірлірек Balamның балалары Яшілігіме алып қайта онуклар мине тағы Яшілігіме алып қайта онуклар мине тағы Бу атнаның популяр унлыгын һәм артистларыбызның нидән куркуын бергәләп ачыкладык. Киләсе атнада якшәмбе кичке 6-да TMTV каналында музыкаль бийеклек тапшыруында кабат күрешербез. Куркуларга урын калмасын, бәхеттә һәм тынычлыкта яшик дигән теләктә мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока.